Үтим әле. Шираздан ага Сарымсаков мине бик ярата иде. Ул мине алганда ук яраткан, э, теге э, имтихан биргәндә үк. Шуннан э, бер спектакльдә миңа ике роль бирде. Берсе Фатих Гөлбарисов белән отрицательный, берсе әйбәте Һидаят Султанов, Һидаят Султанов белән отрицательный ни белән Гөлбарисов белән уңай роль. Икесен дә репетиция алып барам. Хәзер нидә инде элек болай иде, исемле артистлар, зур артистлар беренче нидә уйный инде. Беренче уйнаучысы. Шуннан мин Һидәят абый авырып китте дә, моны сдачада мин тапшырдым. Шуннан карасам, сдачадан соң Һидәят абый терелгән, ул уйный куелган. Мин шуннан Шираздар агага ниндидер сүзләр әйтеп, ниттем. Ямьсез сүзләр әйтеп ташладым Шираздан агага. Мин Шираздан агадан гафу үтенмәдем. Ләкин мин аңа гомер буе рәхмәтле булып калдым. Чөнки мин әнчек бит мин. Мин кем ул вакытта? Беркем дә түгел. Бу бит ни, Арыслан. Арысланга өргән, нигә, филгә өргән әнчек шикелле. Менә аның зур йөрәкле булуын. Икенче кешегә әйтеп кара син аны. Сине сата. Ул миңа аман рольләр бирде. Һәм бер нәрсә әйтмәде. Мин аны әлбәттә урамда күргәндә, ул театрны ташлап китте. Аннары әйтеп ачуланып, мин аны гомер буе кочаклап, хатынны да яратадыр идем, икесен дә яратадыр идем инде. Гафу итте ул. Гафу сорамады. Мин гафу белә. Минем гафу гафуым шул. Белә, үзенә мөнәсәбәттән белә ул аны. Ә ул вакланмады. Ә зур кеше. Шундый.